Өлкәннәр җирлегебезнең тиңсез хәзинәсе булып торалар. Бер генә чарада алар катнашыннан башка узмый. Алар актив тормыш позициясе белән яшьләргә үрнәктә булып тора. Bizning müslümanımızda hazır sport bilen şug'ullanuvchi için bütün mümkünlikler de var. Buna degan sport kompleksinde biz hazır şunda suyunib basıp turamiz. Ondan tashqari sport plashatkalari, sport maydonchiqlari ko'pmi? Mendigina yoshda bo'lishiga qaramasdan прогулкалары shunda bütün mümkünlikler to'lgan. Shular bo'lgach bizga bek rohatlanib yaratgan shug'ulimiz bilan, harakat bilan, sport bilan shug'ullanishga kerak. Üçüncü буын вәкилләре җиңел атлетика, йөзү, мылтыктан ату, дартс һәм шахмат уеннары, өстәл теннисы буенча ярышларда катнашты. Безне һәрвакыт чакыралар, шулай итеп спортка тартылабыз. Үзебезнең яшьлекне дәвам итәргә тырышабыз. Бу бик әйбәт безнең өченгә. Biz сәламәтлегебезне кайгыртабыз. Менә бүген дә әзрәк йөгереп кайтыйм дип идән чыккан идем әле. Спартакиада нәтиҗәләре буенча җиңүчеләр ачыкланды. Җиңүчеләргә медальләр һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Иң өлкән катнашучы Искевәрәш авылыннан Бәхиҗә Бахауовага 82 яшь, Мөслимнән Кузьма Ивановка 81 яшь. Шулай ук иң актив гаиләләр дә билгеләнде. Алар Нуриевлар һәм Хуҗагалиевлар гаиләсе. Әлеге спортчылар да истәлекле бүләкләргә лаек булды. Иң актив өлкәннәр 27 майда Казан шәһәрендә узачак ярышларда катнашачак. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.